Борлым койшак тормыш диңгезенең ярларында ярылып калган изне. Һәм болашак сукмакларын таныйм. Ярату ул туган туфрак үзе. Иркенле ул күңел офыклары. Бу дөньяның һәр почмагы тигез. Тик үз җиреңдә генә җанга җылы. Ярату ул газиз туган нигез. Иң мөһиме, барбер әйтелмәгән сүзләрдән күп берни дә юк чакта, иң ваемсыз мәлдә тулы бәхет әти-әниле чак туган якта. Тормыш дибез. Тормыш диңгез. Әле тыныч, әле дулкын ярга кага тора. Мәгънә эзләп изгәләнү нигә? Яшәешнең бар мәгънәсе яратуда. Яратуда. Моң да яратудан тора. Тыңла. Син сулышын тыңла. Тынсыз калып. Кара. Дөнья сыйган күзләренә жан тартканның. Яратканның. Вакыт-вакыт бер моң булып саркып тула тамырларга тоташ яратудан торган гомер. Бер моңланык, бер уйланык әле. Без бит мәнсез гамсыз бәндә түгел. Тоташ яратудан тора гомер. Эльмира Җәлилова.